Иске татар бистәсендәге гаҗәеп матур йортлар арасында 19 гасырның мәшһүр мәгърифәтчесе, фикер иясе, тарихчы, галим һәм фәлсәфәче Шиһабеддин Мәрҗәнинең йорты аерым бер урын алып тора. Менә ул безнең артыбызда шушы йорт була. Нәкъ менә аның турында бүген тапшыруыбызда Лена апа белән бергәләп сөйләрбез дә. Исәнмесез, Лена апа? Чынлап та бу йорт турында бик сөйлисе килә. Чөнки без сөйләгән, моңа кадәр сөйләгән йортта яшәгән кешеләр турында безнең Казан халкында татарлар да, мөселманнар да әллә ни белмиләр. Мәрҗәни дигәч, Мәрҗәни мәчетен искә алалар. Әйе, Мәрҗәни дигәч, Мәрҗәни урамын искә алалар. Ә менә ул яшәгән йортны әле бик күпләр белми торганнардыр да. Менә шушы йорт була инде ул. Шиһабеддин Мәрҗәни яшәгән дигән илмә тактасы да бар, ләкин ул илмә тактадагы мәгълүмат белән мин әле бәхәскә дә кирмәкче булам, чөнки анда 1858 елдан яшәгән дип язып куйганнар. Төрле чыганаклардан укый торгач, 1852 елда ук сала башлаганнар. Бу урынны сатып алганнар. Хәзерге тел белән әйтсәк, инде урыслап престижный урын булган бу. Монда танылган дин әһелләр яшәгән дигән сүз бар. Мында дин әһелләр яшәмәгән, мында иң бай сәүдәгәрләр яшәгән, иң бай кешеләр яшәгән. Инде Шиһабеддин Мәрҗәни әле бу вакытта 2 генә ел шушы Мәрҗәни мәчетендә имам-хатиб булып эшли башлаган инде. Һәм әле ул башта, хәзергечә әйтсәк, сөйемле квартирада, фатирда торган. Һәм дә инде аңа шундый уважение, ихтирам зур булган, шушы урынны сатып алырга мөмкинчелек тудырганнар. Моны теләсә кемгә сатып бирмәгәннәр. Безнең бит инде билгеле булганча шушы урам башында гына әле без Казаковлар йорты турында да сөйләгән идек. Менә әгәр дә кирип китәбез икән менә урымнан Салих Гыбайдуллин, Газиз Гыбайдуллиннар йорты дип сөйләштек. Тагын бер бай сәүдәгәрләр, аларның йорты да шунда гына, бер нинди дә транспортка да утырмыйча гына мәчетенә дә бара алган һәм үзе салдырган, үз теләге белән ул вакытта теге төзелеш нормаларына туры китереп, һәм дә бик уңайлы мәктәп итеп мәдрәсә салдырган. Менә бөтенесе дә инде җәяү генә йөри торган урында булган. Бер кызык нәрсә. Мәчетенә якын гына бит инде. Мәчеткә барганда ул аска карап, җиргә карабрак шулай йөри торган булган. Нәрсәгә дисәң, кеше белән очрашып вакытын әрәм итмәс өчен. Нинди дә булса сүрә, нинди дә булса аятны кабатлый торган булган. Менә шулай итеп, аны кайбер кешеләр тиксерәк инде ул ачык кеше түгел дисәләр дә, ул ачык кеше булмаганнан түгел, шушы йөргән вакытында, бер үк вакытта нәрсәгә дә булса да файдалы итеп уздырыр өчен шулай йөри торган булган. Лена апа, менә монда йортның үзенә карагач, нәрсәсе шаккаттыра, бу йорт буш тора кебек. Аның эчендә нинди дә булса эшләр алып барылган. Йортлар буш торалар икән, алар тиз генә җимерек хәлгә киләләр. Менә берничә проект булды, анда Мәрҗәни музеен төзү турында сүз бара. Инде экспонатлар да җыелган шикелле. Менә шулай итеп бу йортның хәзерге замандагы торышы турында әле мин сезгә бик әллә ни мәгълүмат бирә алмыйм. Анда тагын бер шундый такта бар, ул тактада теге универсиада көннәрендә бит инде Казанны төзекләндергән вакытта бу урамдагы бүтән йортларны бүлеп төрле организацияләргә, төрле оешмаларга бүлеп бирделәр һәм кем аны төзекләндергән, Кызыл Йолдыз лесничествосы төзекләндергән дип язып куйганнар. Һәм бу йортның тарихы шулай ук бик тә кызыклы. 3 тапкыр өйләнгән Мәрҗәни. Беренче хатыны белән өйләнешкәч, туй мәҗлесе, никах мәҗлесе, зифаф кичен Узын Ибрай дип сөйләштекме, Апанаевлар Юнусов. Менә шул йортта уздырганнар алар. Узын Ибрай шулай ук теге байлар арасында иң булса, Мәрҗәни дин әһелләр арасында иң булган. Менә алар берсенә берсе ничек баш бирмәскә тырышканнар. Ибрайның Мәрҗәнине үзенә буйсындырасы килгән. Ләкин Мәрҗәни булай дип санаган, дин өстенәрәк. Ни өчен мин байларга шулай баш ияргә тиеш. Һәм ул шундый бер традицияне кертә. Байлар, иң бай кешеләр килмичә мәҗлес башланмый торган булган. Инде Мәрҗәни чакырылган мәҗлестә, Мәрҗәни килгәч мәҗлесне башлап. Узын Ибрай килгән, монда килмәгәнме, монда бер көннең дә эше юк.
Аннары нинди дә булса мәҗлескә чакырганда бай кешеме, ярлы кешеме дип карамаган, кем беренче чакырган? Шул кешегә бара торган булган. Менә монда аның принципиальлеге, аның кешеләргә хөрмәте, кешеләрне таный белүен әйтергә мөмкин. Инде гаиләсе турында сөйли башлады. Менә шулай беренче хатыны үлеп китә, бала тудырганнан соң, ул тагын икенче хатынга өйләнә. Икенче хатыны белән нәкъ менә 18 ел тора, нәкъ менә шушы йортта балалар үстерә. Нәрсәләр булган соң бу йортта? 10 баласы булгач инде балалар бүлмәләре булган, хатын-кыз ягы, ир-ат ягы, кабинет шикелле җире дә булгандыр инде. Үзенең йокы бүлмәсе ул да бик кызыклы булган. Йокы бүлмәсендә шәм яки лампа куя торган булган, янында гына кагазе булган, янында гына каләме ручкасы булган. Нинди дә булса фикере килсә башына тиз генә язып куярга, төннәме, көндезме. Кладовый дигән нәрсәсе булган, кладовый дигән нәрсәсендә аның китаплары сакланган дип уйлыйм инде, чөнки менә шулай аңа сорау бирә берәү, фәлән турында әйтеп бирә әле дип. Юк, инде мин моны хәзер генә әйтә алмыйм, кладовойма кирәкле китапны табып, мин бу мәгълүматны сөйләргә вә әйтергә тиеш сиңа дип. Һәм менә монда Мәрҗәнинең китапханәсе саклана. Бу китапханә үзе аерым бер темага лайык. Бу китапханәне ул инде Ташкешүдә туган вакытыннан ук җыя башлагандыр дип уйлыйм. Кайда гына сәяхәт итсә дә үзе белән 7-8 китап Коръән шул исәптән йөртә. Һәм дә менә бу китапханәне ул вакытта бит инде теге басылган китап түгел, кулдан язылган китаплар. Шушы китаплар аның иң төп байлыгы була. Һәм хаҗга киткәндә ул яза үзенең васиятнамәсен. Анда акчаларны ничек бүләргә һәм китапларны ничек бүләргә. Аның васиятнамәсендә ул 2 тапкыр телгә алына, 3 баласына васият итеп калдыра. Һәм менә бу китапханә, Мәрҗәни китапханәсенең бер кисәге генә исән калган, бу Галия дигән кызына калдырган китаплары. Мин уйлаган идем, әллә Мәрҗәнинең үз эшен дәвам иттергән аның улы, мулла була бит инде, ул да үзенең улына васият итеп калдыргандыр дип. Васият итә, Хавага да 3 баласына васият итә. Кемгә нинди кирәк, уланы Борханетдин була бугай бит. Ләкин Борханетдингә калган, Борханетдиннән аннары тора бу йортта. Борханетдингә калганы менә иң аянычлы шушы китапханәнең тарихы аңа калганы. Бу китаплар монда янгынга да эләгә. Анда инде янгыннан ниндидер сакланып калганнарын җыялар икән китапны дигәч чормага менгереп куялар да, ул чормада да юкка чыга. Менә бу 20ләп, 50ләп китап дип сакланыла. Иң язмышлары, кызыклысы Галимҗан Баруди. Галимҗан Баруди бүлешә бу китапларны. Кемгә нәрсә кул язма китаплар. Үзе дә китапларны бик яратучы кеше буларак, ул инде мин шулай дип дублетный икеле экземплярларны үзенә алып калмаган микән дип күпмедер китап Галимҗан Баруди китапханәсенә килеп ләгә. Һәм Галимҗан Баруди Совет властьчыларында үзенең китапханәсен дәүләткә бүләк итә һәм шул китаплар арасында Мәрҗәни китаплары да була. Менә шулай итеп бу инде детективный, полудетективный дип әйтимме, аның китаплары турында. Һәм ул китапларның бер өлеше әле Самаркандка да барып җитә. Самаркандтан алып кайта китапларны. Һәм ул китаплар сандык белән Самаркандка китәләр. Чөнки аның нәсел дәвамчылары революциядән соң анда да китергә мәҗбүр булалар. Менә шушындый йорт һәм мин инде күз алдыма китерәм Йосыф Акчура истәлекләреннән дә килеп. Аның монда булганы бар иде. Әйе, аның монда булганы бар. Килеп кердем. Ак киез идәннән килгән Мәрҗәнине күрә. Мәхәббәт гәүдәле, матур киемнәр, бер пигамбәр шикелле уланы күз алдына китерә. Кызы Галия дә ак чиста киемнәрне ярата иде, шалмалары ак була иде, бәләкәй генә бизәкле дә булырга мөмкин дип күз алдына китергәнсеңдер инде, димме? Әмма мин шул тасвирлауны укыганнан соң, беләсеңме кемне күз алдыма китердем? Хәзерге муллалардан, хәзерге хәзрәтләрдән Нияз хәзрәт Сабировны. Менә аңа ошагандыр, юкка гына Нияз хәзрәт Мәрҗәни турында фильм төшермәгәндер.
Шиһабеддин Мәрҗәнинең шушы йортының киләчәге турында төрле язмалар бар. Аларда бу бинада Мәрҗәнинең музейын ачу планлаштыру идеясе дә әйтелде. Һәм ниһаять менә бу планны тормышка ашыра алсыннар дигән теләктә генә каласы килә. Чөнки миңа калса 19 гасырның иң мәшһүр fikir иясе мәгърифәтчесеннән саналган Мәрҗәни турында безнең истәлекләребез гел сакланырга тиеш. Шулай бит, хатирәләр югалмаска тиеш. Шулай дим, аннары менә тагын өстәп бер генә сүз әйтим әле. Безнең татарны Европага җиткергән Мәрҗәни беренче. Иң беренче кеше татарлар арасында шушындый галим, шушындый тарихчы бар икәнен Мәрҗәни аркылы беләләр. Менә шул.